Devam etip ekranlar aldına, bugün üzlerinin kömüş toyların bilgilep ötüşü matur parны, yoktaşlarыбыз Sayfullinlar gailesin, Рамил Рахимжанович һәм Галия Мунировнаны чакырып алабыз. Оларны матур гомер бәйрәмнәре белән ихластан кызлары Регина, Альбина, оныклары Милена котлыйлар. Мәхәббәтнең сихри көче бер күрүдән гашык иттереп, күз ачып йомганчы сезнең язмышларны 1995 елның 11 мартында парлы балдаклар белән бәйләгән. 25 ел сизелми дә үтеп киткән. Әле кайчан гына пар балдаклар киеп тормыш бусагасын атлап кергән идегез шикелле тоеладыр сезгә, әти-әни. Гомер узашу, бер урында тукталып тормый. Үткән тормышка азмы күпме нәтиҗә чыгарып, шуны әйтәсебез килә. Сезнең яшәүдән без аңладык. Иң мөһиме сәламәтлек кирәк. Бер-береңне аңлау, тыңлый белү, хөрмәт итү кирәк. Кирәк чакта шукырак та, телсез дә булдыгыз. Сабырлык та алтын бәясенә тиң. Бары шул вакытта гына ашыгыч карар чыгарып, ялгыш адымнар ясаудан тыелып кала аласың. Алга табада бар канатлы булып, балаларыгыз кадер-хөрмәтендә яшәргә насыйп булса иде. Без сезне бик нык яратабыз һәм бар кылган изгелекләрегез өчен бары рәхмәт укыйбыз. Гомерләрнең әле башы гына, туйыгызның бары көмеше, алтын, алмаз туйга чаклы шулай, дуз яшәгез сөеп, килешеп, юбилейгыз белән кайнар кытлап, изге теләк бүләк итәбез. Һәр чак безгә шатлык өләшүче булырсыз дип өмет итәбез. Әти белән әниемнең бүген көмеш туйлары, бүгенгедәй чиста булсын күңелдәге уйлары, бүгенгедәй матур итеп, кызарып таңнар атсын, ширек гасыр яратканнар тагын ширек яратсын. Көмеш туй булсын мөбарәк, табын булсын түгәрәк, әниемнең тәм-томнары әтигә көн дә бүләк. Әти аңа бик зур терәк, әнием иргә кирәк, безнең гаиләнең бәхете халыкта була сирәк. Котлы булсын көмеш туйлар, алтын туйга барыгыз. Сәламәт, тигез тормышта парлы булып калыгыз. Хөрмәтле Рамил Рахимжанович һәм Галия Мунировна, көмеш туйыгыз котлы булсын. Балаларыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Яшисің йөрәгем түрендә, нур сибеп барасы юлыма, балкыйсың күңелем күгендә, мин сине гомерем буена, ышыклап барырмын җилләрдән, өзелсә барасы юлларың, күрермен мин күпер гөлләрдән. Аерылмас бар кана, беркем дә кер алмас арага, хәсрәтне бүлләрбез икегә, шит яклар кысалса ярага, мин сине гомерем буена, ышыклап барырмын җилләрдән, өзелсә барасы юлларың, күрермен мин күпер гөлләрдән.
бар, тормышта кайгы бар. Ал кояш булып мин балкырмын, күгеңне капласа болытлар. Мин сине гомерем буена ышыклап барырмын җилләрдән. Üzülsə barası yolların, görürmün min köpürgüllərdən. Min seni ömrüm boyuna ışıklap barırmın jillərdən. Üzülsə barası yolların, görürmün min köpürgüllərdən.